Аны инде институтыбызга, педагогия институтына килеп кергәннән бирле беләм. Минем күз алдында укыды, үсте һәм аның без сәләтен күреп алдык һәм, әлбәттә, әйе, укып тәмамлагач, үзебездә укытучы итеп калдырырга теләдек. Ә бу бик сирәк була торган хәл. Әйе, чөнки теге яки бу уку йорты теге яки бу студентны үзендә укытучы итеп калдырырга тели икән, димәк, аңа зур өметләр баглап була. Менә безнең алда шундыйлардан Галимҗан Гыйльманов утыра. Аны да Хатыйп Усманнар шушылай бик нинди зур галимнәр үз вакытында университетта укытучы итеп калдырдылар һәм һич ялгышмаганнар, ул шул юнәлештә үсте, бүген инде зур язучы, шагыйрь булып танылды инде. Менә шушындый, бу зур ышаныч иде безнең Ләйләгә һәм ул ышанычны аклады. Флүн Мислах улы Мусин җитәкчелегендә кандидатлык диссертациясен яклады. Ул докторлыкны да ул аның җитәкчелегендә яклый иде. Менә монда җитәкчелек сүзен мин дөрес әйтмәдем инде, чөнки докторлык диссертациясе ул тулысынча мөстәкыйль языла. Әгәр дә аның янында берәр зуррак, тәҗрибәлерәк галим шәйләнә икән, ул аңа консультант рәвешендә генә ярдәм итә, юлларын күрсәтеп кенә җибәрергә мөмкин. Шуңа күрә ул җитәкче дип исәпләнми, консультант дип исәпләнә. Флүн Муслагыч, әлбәттә, аның докторлык диссертациясенә дә шушылай консультант була ала иде. Ләкин, кызганыч, аның гомере чикләнде. Һәм менә, әйтерсең, әйе, үзенең инде шушылай аз яшәргә тиешлеген ул аңлаган, бер сөйләшкән вакытта әйтте.